وعن أنس رضي الله عنه أنس بأمر صلى الله عليه وسلم صحابه رضي الله عنه روايته عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بأمر صلى الله عليه وسلم إتكن قال إتكن يسروا ينغليتك يسر تيسير ينغلقند ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا متفق عليه. يعني ينغلق إشلاقت كشلرغا تندرت كنده ينغلق مان أورلق كيلترماغت كشلرغا وبشروا قواندرغت كشلرده ولا تنفروا كشلرده بيقترب كونلارن تشرب динден алтайтмагат деген муттафак алейхи был хадис Бухари һәм Муслимда килә. Ягъни динде тоткан вакытта безнең ислам дине дигән бит инде төрле Аллаһ Тәала безгә гыйбадәтебездә еңеллектәр биргән. Авырган вакытта торып укый алмак, утырып укырга яки тәһарәт алмак, таяммум кылырга, шуны кылмак еңеллектәр бар. Еңеллектәр мен кулланырга кирәк һәм кешеләргә шу еңеллектерде өйрәтергә кирәк инде. Авырлыктардан кешене хакларга кирәк инде. Һәм кыландырга кирәк. Күбенсә кешеләрдә боек торып, күңелдән төшерергә ярамай, ләкин ахираттың авырлыктары булса да улар турында искә төшереп торырга кирәк инде. Шөкер Аллаһ Тәала безгә динде өйрәткән вакытта кешеләргә еңеллек менән өйрәтергә мөмкинлек биргән. Кавандырып, Аллаһ Тәаланың рәхмәт мәрхәмәтенә ирешерлек һәм дә Аллаһ Тәалага якынайлык итеп өйрәтергә Аллаһ Тәала насыйп итсен.